И сянусыз. Ты, наверное, татарка? Нет, не татарка, но я люблю татарский язык. Это потому, что мне мама говорила, очень полезный и красивый. Ой. Від азин єла тугель, від керпек тугель, від етеш тугель, від кеп. Her bir сорауга аңлап, жауап беріп, шул уенга кирип китеп, курчаклап, уенчыклар киләләр, шулар белән сөйләшәләр, кайсын бер коткарырга туры килә, кайсын берсе белән әңгәмәгә кирип китеп, уен формасында сөйләшә башлаганнарын сизми дә калалар. Һәм безнең шундый нәтиҗә күрүбез үзебезгә дә бик куанычлы. Әйдә, сана. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Менә бу методика буенча без әңгәмә булганда балалар курыкмыйча җавап бирәләр. Нинди генә җавап бирсәләр дә, без аларның җавабына башта куанабыз. Чөнки ул бит җавап бирде. Ул бит әле рус баласы, аның бернинди барьер тумый. Мәгънәсе дөрес булмаса, без аны абсурдка әйләндерәбез. Һәм аңлатабыз. Татар телендә ул аның дөрес әйтмәгән үзе аңлап анасын, юк, ул анасын дөрес җавабын әйтә. Әйе, шул вакытта аларга дәрескә керергә куркыныч түгел, аларга матур тел, әткәмән кәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Рус балаларына татар телен өйрәтүдә әгәр дә эш дөрес итеп оештырылса, әти-әниләрдән канәгатьсез булган кешеләр булмас дип уйлыйм мин. Безнең мәктәбебездә безгә татар теле кирәкми дип килгән әти-әниләр юк рус балалары арасында. Үзенең ана телләрен беләләр, русча сөйләшәләр. Менә бездәге татарлар үзебезнең телебезне яратабыз. Безгә уят булыр, без аны онытсак, белмәсәк. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.